Мин бүген сөйләшмәсмен дип уйламагыз. Сөйләшәм. Сәлам дуслар. Яшьлек тавышы тапшырында сезне сәламлый мин Мөнир Рахмаев. Иртәгә халыкара театр көне. Шуңа күрә бүгенге тема бик актуаль. Без театр турында сөйләшербез. Киттек. Әлеге минутта без иң аз тавышлар җыйган резидент белән саублашырга мәҗбүр. Иҗатыңда уңышлар теләп, киләсе очрашуларны көтеп калабыз. Куанычлы хәбәр! Безнең тапшыруда премьера, пәрдәләр ачык, яшьлек тавышы сәхнәсенә рәхим ит. Руслан Тимерланов һәм Динар Юсупова Башкортстан якларыннан. Шуңа күрә ешрак алар Башкорт драма театрына йөриләр.
Бақсаң, Русланның режиссура өлкәсендә белеме дә бар. Әлеге дуэт күбесенчә татар спектакльләрен ярата, чөнки аларда кешелеклек сыйфаты күбрәк, дип комментарий бирде безнең дуэт. Аларның мәктәбем җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 033 коды белән SMS-лар җибәрегез. Алсу Валиуллина соңгы вакытта театрга сирәк йөри. Иң яраткан театры Камал театры, яраткан спектакльләре Гыргыри кевләре, Диләфрүз һәм Мәхәббәт FM. Алсуның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 030 коды белән SMS хәбәрләр җибәрегез.
Иртәгә буласы вакыйга Тылсым триосы өчен зур бәйрәм, чөнки Алсу опера театрында эшли. Эльвира да Түбән Камада театр өлкәсендә эшли. Ә менә Олеся театрга йөрми, аның вакыты юк, дип көлде кызлар. Трионы өчен күңелдән профессиональ бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез һәм аларның җыры өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Барлык тамашачыларыбызга җыры белән матур яшәргә тырыш дип киңәш биргән Алмаз Хәсәнов соңгы арада театрга йөрми, вакыты җитми аның. Ләкин театрны бик ярата һәм барлык бу сәнгать эшчеләрен профессиональ бәйрәм белән котлый. Болсын дейіп, тырышып күн итәбіз. Дуасы ұры тақпаңнарыны үміт білән күтәбіз. Бірге, бір дәмлікті күнне емлі бұқтырмыш. Бір берілген ғымырдәсі матур яшә
булсын яныбызда, иң якыннар янәшә. Қуанаклы булган хыяллар, алга чакырып эндәшә. Бергә бердәмлектә генә ямлы бу тормыш. Бер бирелгән гомердә син матур яшәргә тырыш. Бергә бердәмлектә генә ямлы бу тормыш. Бер бирелгән гомердә син матур яшәргә тырыш. Бергә булыйк, бердәм булыйк, тормышларны гөл итик. Бәхет шатлыклары белән бергә гомерләр көтик. Бергә бердәмлектә генә ямлы бу тормыш. Бер бирелгән гомердә син матур яшәргә тырыш. Бергә бердәмлектә генә ямлы бу тормыш. Бер бирелгән гомердә син матур яшәргә тырыш. Бер бирелгән гомердә син матур яшәргә тырыш. Матур яшәргә тырыш. Келесі резидентыбыз Алсугел бар көңілі белән комедиялар ярата. Бәлки шуңа күрәдер ул үзе өчен мунча ташы юмор театры спектакльләрен якын күрәдер. Бәйрәм кәйфе тудырган туган көн җыры өчен тавыш бирергә онытмагыз. Бүгін сенің туған күнің, елға бір келе тұрған, изге тілеклеріне тыңла.
Айсел дуэты студент чакта еш кына Камал театрына йөргәннәр. Хәзер вакыт әз булу сәбәпле театрга сирәк баралар. Кызлар күбесенчә комедияларны үз итәләр. Шуңа күрә Гыргыри кияүләре спектаклен яраталар. Классик әсәрләрне дә шит итмиләр. Иң якын күргәннәреннән Зәңгәр шәл. Кызлар өчен тавыш бирми калмагыз. 13:20 номерына тавыш 028 коды. Минем күңелле нишләде дөнья матурырак, нурлырак, гашык булдым ахры. Мин дустым, балачагым калды бик ерак. Төшләремә керә шул егет, хыял канатымда тибрәтә. Бу татлы хис мине исертә. Көтәм аны, көтәм кичертә. Тәүге хисләр тәүге, чәчәкләр тәүге, сөю тәүге. Ярату тиздән ярсу ташкыннар кебек. Көтә безне көтә очрашу. Төшләремә керә шул егет, хыял канатымда тибрәтә. Бу татлы хис мине исертә. Көтәм аны, көтәм кичертә. Төшләремә керә шул егет, хыял канатымда тибрәтә. Бу татлы хис мине исертә. Көтәм аны, көтәм кичертә. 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 Төшләремә керә шул егет, хыял канатымда тибрәтә. Бу татлы хис мине исертә. Көтәм аны, көтәм кичертә. Төшләремә керә шул егет, хыял канатымда тибрәтә. Бу татлы хис мине исертә. Көтәм аны, көтәм кичертә. Тахир Сафиуллин театрга еш йөрмәсә дә, үзе өчен Әлмәт драма театрын якын күрә. Соңгы караган спектакльләрдән иң истә калганы студентлар 5D. Тахирның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 13:20 номерына тавыш дип башлап 024 коды белән SMS хәбәрләр җибәргез яки официаль сайтыбызда тавыш бирегез. Бүгенге тапшыруның бронза медален яулаган җырчыбызның клибын бергәләп карыйбыз.
üçün dəşmisən, faydasın yerisən, həlini bilmisən, sağındım içine, niye üçün dəşmisən? Sen yanımda bulsan, nazlarını duysan, xıyal qanatlana, barı igə bulsan. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysan, xıyal qanatlana, barı igə bulsan. Gözləri qara, nazlab qaratıra, xəllərimdən mənim yürəgimdən sıra. Gözləri qara, nazlab qaratıra, xəllərimdən mənim yürəgimdən sıra. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysan, xıyal qanatlana, barı igə bulsan. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysan, xıyal qanatlana, barı igə bulsan. Gülərkən kiləşək, buldu tükünəşək, mənim qədərimni şol şoku diləşək. Dilərkən kiləşək, buldu tükünəşək, mənim qədərimni şol şoku diləşək. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysan, xıyal qanatlana, barı igə bulsak. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysan, xıyal qanatlana, barı igə bulsak. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysan, xıyal qanatlana, barı igə bulsak. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysan, xıyal qanatlana, barı igə bulsak. Келесі резидентimiz Марсель Мүсәвиров үшін театр көне профессиональ бәйрәм. Чөнки ул үзе туймазый драма театр актеры. Резидентimiz трагик жанрлы пьесалар ярата. Шекспир, Мольер, Туфан Миннуллин кебек драматургларның иҗатын ярата. Марсельнең Тюльпаннар җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 029 коды белән SMS хәбәрләр җибәрергә кирәк. Яшьлек тавышы хит парадында 2нче урынны яулаган башкаручының клипын сезгә тәкъдим итәм. Сеңдәме язгы тюльпан тотып, килгән идем тәкъдим ясарга. Мин бәхетле бары синең белән, бу тормышка аяк басканга. Тюльпаннар ул безнең сөйгеле, яз сулышы һаман исемдә. Тюльпаннарга күмәмәле сине, тагын бер кат туган көнеңгә. Тюльпаннар ул безнең сөйгеле, яз сулышы һаман исемдә. Тюльпаннарга күмәмәле сине, тагын бер кат туган көнеңгә. Белем җаным зәңгәр күктә безгә, уртак язмыш язып куйганнар. Туй көнебез белән котлап сиңа, бүләк итәм кызыл тюльпаннар. Тюльпаннар ул сөюебез гөле, эшләремдә түгел өнемдә. Тюльпаннарга күмәмәле сине,
туган көнеңдә. Yüzlerine qarım nurlar oynay, yüzlerine qarım şibersin. Yıllar öte məxəbətim sönümü, sin hamanda miğa kireksin. Tülpanlar ol bizning söygülü, yassılışı haman ismidən. Tülpanlarga köməməlisini, tağın bir qat tuğan könüngdə. Tülpanlar ol söyübüz gülü, düşlerimde tügülünümden. Tülpanlarga köməməlisini, tağın bir qat tuğan könüngdə. Tülpanlarga köməməlisini, tağın bir qat tuğan könüngdə. Tağın bir qat tuğan könüngdə. Жай башлана бүгіннен жырын башқарған Рамилә барлық болған жанрлардан комедияны нығырақ ярата. Білген театрлардан өзі үшін буа драма театрын яқын күрә. Әміне актерларға келгенде ниндидер актерны айырып үте алмай. Рамиләнең жыры тизрәк актуаль болсын һәм жай бүгіннен башлансын деген теләк белән аның клибына күчәбез. Иң күп тавышлар җыючы бүгенге тапшырыбызның лидерын каршы алабыз. Беренче урын Титтек.
җитте. Җәй башлана бүгеннән, әйтерсеңле бу җәйләргә тылсым нуры төгелгән. Шулай итеп, чираттагы тапшыруыбыз озагына якынлашты. Әйтеп үтәсем килә. Сез безнең башкаручылар өчен ВКонтакте официаль төркемебездә яшьлек тавышы дип исемләнгән махсус бүлеккә кереп тавыш бирә аласыз. Сезнең ярдәмегез аларга нык кирәк. Читтә калмагыз. Ә мин Мөнир Рахмаев барлык театр эшчеләрен профессиональ бәйрәмнәре белән котлыйм һәм яраткан тамашачыларым белән киләсе атнага кадәр саулашам. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.